Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын башлый. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Булган вакыйгалар турында кыскача. Бүген районга эшлекле сәфәр белән Татарстан Республикасында балалар хукуклары буенча вәкил Гүзәл Удачина килде. Аның белән бергә республиканың мәгариф һәм фән министры урынбасары Олсу Асадуллина һәм бәлиг булмаган балалар эшләре һәм аларның хукукларын яклау буенча республика комиссиясының җаваплы секретары Илсияр Гарифуллин да бар иде. Урыннан коллегабыз Фәридә Гайнетдинова репортажы. Кунаклар район белән танышуны түбән табын сәламәтлекләре шикләнгән балалар өчен интернаттан башлады. Биредә алар ашханәдә булдылар. Ризык әзерләү, продукцияның сыйфаты һәм аларның сакланышы, әзерләнгән ризыкларның балаларга тиешле күләмдә һәм вакытта бирелүе белән кызыксындылар. Интернат белән танышу барышында кунаклар медицина ярдәме күрсәтү бүлмәсендә дә булдылар. Балаларның тору һәм йоклау, уку, үй эшләрен әзерләү бүлмәләрен карадылар. Аларның шулай ук санузел бүлмәләре һәм аларда тутырылган мөмкинлекләр дә кызыксындырды. Коррекционная школа специализированных учреждений в Муслюмском районе немного, это вот одно из таких учреждений. Безусловно, мы можем отметить положительно материальное состояние, да, техническое состояние данного учреждения, это интернатные учреждения. Действительно, в Республике Татарстан уже не первый год проводится масштабная большая работа по капитальному ремонту тех образовательных учреждений, которые в республике функционируют. Эшлекле сәфәр кунаклары Мөслим лицейында да булдылар. Биредә балаларның ашханәдә туклануы, сыйфатлы продукция белән тәэмин ителеш белән кызыксындылар. Химия, информатика һәм физика кабинетларын карадылар, лабораториялар эшчәнлеге белән таныштылар. Балык булмаган балалар эшләре һәм аларның хокукларын яклау буенча республика комиссиясының җаваплы секретары Илсияр Гарифуллина белем бирү учреждениеларында балалар белән дәрестән тыш эшләү, балаларның хокукларының якланышына игътибар бирде. Әлбәттә, мәктәпләрдә балаларга бүтән мөмкинлекләр дә тудырылган. Ләкин менә әйтеп киткәнчә, ике мәгариф учреждениесендә булып киттек. Аның берсе Мөслимдәге мәктәп, әлбәттә, шартлары да һәм эше дә бер-берсенә тәңгәл киләләр. Мәгариф учреждениеларын карагач, Гүзәл Удачина җитәкчелегендәге делегация шәхси сораулары һәм мөрәҗәгатьләре белән гражданнарны кабул иттеләр. Мөрәҗәгатьләр белән тәрбиягә бала алган гаиләләр һәм инвалид балалар тәрбияләүче әниләр килгән иде. Шулай ук балык булмаган балалар эшләре һәм аларның хокукларын яклау буенча республика комиссиясе вәкилләре, район социаль яклау, опека һәм попечительләр бүлекләре һәм балык булмаганнар белән эшләү комиссиясе эшчәнлеге белән дә таныштылар. Фәридә Гайнетдинова, Вадим Меңдебаев, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим районында 19 авыл җирлеге исәпләнә. Алар арасында Вәрешбаш авыл җирлеге дә бар. Үзенең данлыклы якташлары белән генә түгел, тәмле сулы чишмәләре белән дан тоткан җирлек ул Вәрешбаш авыл җирлеге. Халыкның тормышы яхшырган саен яшәү-көнкүреш таләпләре дә арта бара. Шуңа күрә дә җирлектә яшәү шартларын яхшырту, авылларның йөзен үзгәртү буенча күп эш башкарыла. Авыл эчендәге юлларның үзара салым хисабына җәйге һәм кышкы чорларда карап тору, юлларның саклануына уңай тәэсир итә. Безнең инде җирлектә фермерларыбыз бар. Иске Вәрештән Латипов Әбүзәр сарыкчылык белән шөгыльләнә. Аның ихатасында инде 200 баштан артык сарык бар. Җирлегебездә күпләп мал асраган Галиев Ирхәтләр бар. Латипов Илнурлар бар. Җирлектә инде халык күпчелек мал асрап яши. Җирлек территориясында Август Мөслим агрофирмасы Исламов крестьян фермер хуҗалыгы по җирләрен арендага алып игенчелек белән шөгыльләнә. Дамир Шангараев җитәкләгән Шайка хуҗалыгы дистә еллар буена кышчылык юнәлешендә эшли. Соңгы елларда җирлектә үз эшен башлап җибәргән эшмәкәрләр фермер хуҗалыкларда артканнан арта бара. Иске Вәрештән Сабитов Әлфир сыерчылык белән шөгыльләнә башлады. Аның инде абзарында 8 баш савым сыеры, үгезләр, бозаулар асрый. Күпләп мал асраган гаиләләребез Вәрешбаштан Зәләлев Әссәр бар. Бүген җирлектә эшләп килүче социаль әһәмияткә ия биналарда халыкка нәтиҗәле хезмәт итә. Алар ике авылда да уңышлы эшләп киләләр. Аллага шөкер, ике авылда да халык өчен социаль хезмәт күрсәтү өчен биналарыбыз бар. Безнең инде менә күргәнебезчә Вәрешбашта инде мәктәбебезгә капиталь ремонт ясап, бөтенебез дә шушы бинага урнаштык. Монда инде безнең хезмәт күрсәтә почта бүлеге,
медпункт, библиотека, клуб, детсад, мәктәп һәм авыл советы шушы бинага урнаштык. Аллага шөкер, бик якты, матур биналарыбыз һәм халык да сөенеп шушында килеп йөриләр. Җирлектә яшәүче халык мул җитеш тормышта яши. Йортлар төзек, урамнар һәм ихаталары һәрберсе пөхтә итеп җыештырылган. Шуңадыр авыл кешесенең йөзе якты, күңеле күтәренке. Авыл халкы үзенең җирлектә башкарылган эшләрдән бик канәгать. Җирлектә үзара салым акчалары җыела. Безнең мин инде үзем 2016да бу эшкә алынган идем. Авыл советы, авыл җирлеге башлыгы булып, менә шушы 2016 елдан бирле үзара салым акчалары җыелып бара һәм республика күләм ул тапкырланып кайткач, бик күп сумма була, бик күп эшләр эшләдек. Авылда бөтен мөмкинлекләр дә бар, Аллага шөкер. Менә урамыбызда гына да, безнең урамыбызда гына да ничә җирдә ут жана, юлларыбыз тип-тигез, юлларыбызны һәр вакыт карап торалар, утларыбызны һәр вакыт карап торалар, авылга су кергән, газ кергән. Барсы да бар, Аллага шөкер. Теләгән кешегә авылда яшәргә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Урамнарыбыз якты, төнлә якты инде хәзер йөрергә куркыныч түгел. Авылда яшәвегезгә үкенмисезме? Юк, үкенмимен. Мин үзем Казакъстаннан кайттым, монда Устанакка мин. Һәм авыл ошый сезгә. Ошый миңа бик ошый. Үземнең авылым, туган авылым кебек хәзер монда. 19 ел торабыз. На юллар чиста. Шишмәләр дә безнең чиста. Ел сайын чистартабыз инде, җөрибез. Өмәләргә, зиратларга тоже шулай, яз көне дә, күз көне ниләргә, өмәләргә җөреп, чистартып, бөтен авыл халкы белән җыелып җөрибез. Авыл халкы бердәмсең? Авыл халкы бердәм безнең. Әйе, бүген дөнья җитеш, күңелең тыныч булганда гына яшәү рәхәт. Уйрашбашчылар нәкъ менә шундый тормышта яшиләр. Үзләренең матур эшләре, яхшы күрсәткечләре белән куандырып торалар. Шуннан да бердәм һәм дус халык яши биредә. Фәрдә Ганкинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Соңгы 2 айда район поликлиникасында үзгә бер җанлылык күзәтелә. Медицина күзәтү үтүчләр белән бергә диспансерлаштыру узучылар да байтак. Алар арасында өлкәннәр дә шактый. 65 яшьтән өлкән ялгыз һәм ялгыз яшәүче гражданнарны хастаханәгә махсус машина алып килә. Ул районга демография һәм өлкән буын проектлары кысаларында бирелде. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Илкүләм милли проект кысаларында башланып кеткән диспансерлаштыру оешкан төстә бара. 2 сентябрьдән бүгенге көнгә кадәр 346 өлкән кеше медицина тикшерүе үткән. Өлкәннәрне авыл җирлекләреннән график нигезендә алып киләләр. Ниндидер сәбәпләр аркасында билгеләнгән көнне килә алмаучылар борчылмасыннар. Махсус машина тикшерү үтәргә аларны барыбер алып киләчәк. Диспансерлаштыру планына 873 кеше кергән. 10 декабрьгә кадәр исемлектә һәркем поликлиникада медицина күзәтүе үтәчәк. Исәнсептән килдек, бик әйбәт барышлар, барысында карайлар, рәхмәт яусtan. Әйбәт карайлар барышлар, авыстырыламында да, нишендә дә, йөргән сән камер итәләр һәр вакыт. Шунысы уңайлы, тикшерүне үтүче апа-абыйлар кан һәм бәүл анализы нәтиҗәләрен белеп, өйләренә тыныч күңел белән кайтып китә. Өлкәннәр кабинетларга чират тормый. Исәнсептән килдек, шофер бик матур икән, әйбәт машина биргәннәр, рәхмәт, исәнне йөрсеннәр, әйбәт кенә эшләгез. Yol yürüyende böyle kadağa sıramağız, selamet bulağız. Ни сәбәпледер 5-6 ел элек халыкны диспансерлаштыруга китерү бик авыр иде. Күпләрне үзе дә кирәксенмәде кебек. Хәзер халыкның үз сәламәтлегенә бармак аша карамавы сөендерә ди табиблар. Лилия Шәймиева, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Бүген күп кенә авылларда халык эш юк, эш табуы бик авыр дип зарланырга ярата. Ә бит теләгән кешегә эш табуы бер дә авыр түгел икән. Иске Вәрәш авылында гомер итүче Гүзәлия һәм Альфир Сабировлар да бүген ихаталарында күпләп терлек асрыйлар, матур тормыш итәләр. Альфир үзе Иске Вәрәш егете, ә Гүзәлия Мөслим кызы. Бирегә килен булып төшкән ул. Гаиләләрендә 2 ул һәм 1 кыз үсеп килә. Баштарак хуҗалыкларында 1-2 сыер гына асрыйлар. Ә тора бара күпләп терлек үрчетүгә күчәләр Сабировлар һәм бер дә үкенмиләр. Монда кияүгә чыгуыма үкенмим. Үзем домда яшәдем. Менә әйткәндәй гомер буена аерым йортта яшисе килде. Аллаһка шөкер өйләр төзедек. Наш маллар тотып яшибез. Аллаһка шөкер. Җитә инде яшәргә. Биш эшләсәң, эш курыкмый инде. Эшләргә кирәк. Тырыш булырга кирәк. Игрәнмәскә, йокламаска. Бүген Сабировлар ихатасында 8 баш савым сыер, 10-гә якын бозау бар. Бер сезон өчен терлекләргә 20-30 тонна ашлык кирәк ди Альфир.
Бүгінгі күнде 8 сыйыр, 7 бұзау, сарықлар бар, өгізлер, файдасы бар деп бар бағайын шында. Шіреп тұрсаң, өзіміз пішенін өзіміз әзірлейбіз. Икмәген сатып алабыз енді. Икмәге қибатырақ. Тракторларын, техниканы сатып алабыз әкірініп. Терлекләрне ашату, тәрбияләү белән күбрәк Альфир шөгыльләнә. Савымны аппарат ярдәмендә башкаралар. Уллары Ойрат һәм Альмер төп ярдәмчеләре Сабировларның. Су агызам, кабак ташыйм, библиотека булсам. Все. Бүген Сабировлар үзләренең тормышларыннан бик канәгать. Сөттән әзерләнгән төрле эшләмәләрне үзләре өчен генә түгел, туганнары, танышларына да бирәләр. Артканын дәүләткә дә саталар. Үзебезгә иремчек ясыйбыз, сөт стойыртабыз, сөт җитә. Аллаһка шөкер, балалар да ярата. Артык калса без авыллардан нигә сөт сдавать итәбез урамга. Кешеләр дә килеп ала сөтләрне. Бүтән кешегә җитә, үзебезгә дә, кешеләргә дә, хөкүмәткә дә. Аллаһка шөкер. Һәрбер эшне башлаганда кыенлыклар бар, әмма тырышкан, морадына җиткәннәр Гүзәлия һәм Альфир Сабировлар. Фәрдә Гантинова, Вадим Миңнебаев, Мөслим телевидениесе. Кортай Мәгъзәле ветераннар клубының чираттагы утырышында сүз мәрхүмнәрне соңгы юлга озату, зиратлар торышы турында барды. Мәңгелек темага кагылышлы сөйләшүдә сораулар, фикер, тәкъдимнәр дә күп булды. Шорадан коллегабыз Әлфинур Ногманова репортажы. Зиратлардагы тәртип мәсьәләсе соңгы берничә елда район җитәкчелеге дәрәҗәсендә контрольдә тотыла. Ветераннар советы һәм иҗтимагый совет членнарыннан торган комиссия язын, көзен зиратлар торышын карап чыга. Авыл җирлекләрендә зиратларны әйләндереп алу, карт агачлардан, чүп үләннәреннән арындыру буенча өмәләр үткәрелә. Мөслим авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе Рунар Сәхбетдинов гамәлдәге җәмәгать зиратында башкарылган эшләр белән таныштырды. Зиратта енді мындай біздің тәхәріп алып тұрған өздері бар, жылына тұрған бөлмелері бар, құраларын құя тұрған бөлмелері бар. Хамида намаз оқырға біздің площадкалар салып қойылды түбәлі. Районның имам мөхтәсибе Расих хәзрәт Каюмов зиратларга кагылышлы тәртип кагыйдәләрен аңлатты. Мәетләрне юу, күмүгә кагылышлы йолаларга тукталды. Аерым алганда кабер ташларының зурлыгы, аларга сүрәт ясатуның мәетләргә зыяны турында да сүз булды. Безнең шигырьләрендә менә ясалма чәчәкләр, бинатлар куйды. Анда әле тере чәчәкләр дә алып килеп үйып куялар. Сын җәмәгә шушы алган, ул бит шу, ул бер ай тора инде, 2 ай тора, аннан җил алып китә, шу кәйләнә, ясалма чәчәкне, ябылмаса бинатны сатып алган акчаңны берәр әбигә кертеп, садака бирсәң һәм аның дуа кылдырсаң бит, савап өстенә савап була. Үлем китем була калса, авылларда яше дә, карты да мәрхүмнәрне соңгы юлга озатуда катнаша. Кабер казу, мәетне юу, кәфенләүдә башлап йөрүчеләр күп. Бу халыкның бердәмлеген, ярдәмчеллеген күрсәтә. Ләкин кеше һәм картайган авылларда мәетләрне җирләү проблемага әйләнеп бара бүген. Күп очракта авыл җирлекләре оештыру чараларын үз өсләренә ала. Бик тә актуаль, бик тә кирәк. Тема бу күптән кирәк иде инде. Чөнки менә шәригатыбыз кушканда һәм әдәп, әхлак кагыйдәләре кушканда законнарның, кагыйдәләрнең үтәлмәүе барыбызны да борчы иде. Һәм бүген менә шуларның барысына да диярлек без җаваплар алдык. Инде хәзер кешеләрнең, халкыбызның үзенең өстендә буларны үтәү һәм үзеннән соңгы буыннарга, балаларына, оныкларына да аңлату менә монда булган кешеләрнең өстендә һәм ул намус эше. Үтәлсен иде шушы кагыйдәләр. Әле бу темага без билимне күп алсак та без моны аларга мөмкин һәм без моны алугына түгел, дөньялыкта файдаланырга да тиеш. Чөнки кешене күмү, яшәү чорындагы тәрбия, үлгәннән соң зияратларны, кабристанны карау, бу инде шушы җирлектә яшәгән һәрбер кешенең изге бурычы дип саныйм мин.
Бүгінгі көндә районда күму йолаларын башкаручы рәсеме булмаган төркем оешкан. Билгеле, аларга кабер казыган өчен дә, авылларга бару өчен юл чыгымнарын да түлисе. Ләкин рәсми оешма булмаганлыктан әлегә аерым тарифлар билгеләнмәгән. Безнең җирлектә дә дини йолаларны башкару буенча түләүле хезмәт күрсәтүче оешма барлыкка килерме? Әллә мәрхүмнәрне соңгы юлга бүгенге кебек бергәләп узатырбызмы? Анысын вакыт күрсәтер. Әлфинур Нугманова, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Районыбызда өмәләр еш уза. Кояшлык ял зонасында, урамнарда, җәй дәвамында чис тарту, төзекләндерү эшләре башкарылды. Узган шимбәдә исә өмә Мөслим авылы зияратында үтте. Иртәдән үк оешма предприятие хезмәткәрләре авыл халкы һәм өлкәннәр өмәгә ашыкты. Кем пышкы, кем балта, кем шапкыш, тырма белән өмәгә килделәр. Һәр кем үзенә бирелгән участокта төшкә кадәр оешкан төстә эшләде. Өмәдә барлыгы 10-дән артык оешма катнашты. Өмәдә катнашучылар чисталыкны һәр вакыт сакларга, мондый игелекле эшләрдә актив катнашырга чакырды. Үлгәннәрнең кабрын бел, исәннәрнең кадерен бел дигән халкыбызның әйтеме бар. Зияратлар менә шушы әйтемне ни дәрәҗәдә әһәмият икән күрсәтәләр. Шуңа күрә дә бездә һәм авылларыбызда да зиратларда инде халкыбыз өмәләргә, язын көзен өмәләргә килә. Һәм инде җәй буе үскән үләннәр, агач үсентеләреннән арындырыла һәм дә зиратларыбыз матур төс ала. Менә бүген дә күреп торабыз, әле яз көне 1-2 тапкыр бик матур итеп чистартканнан соң монда шуп үләннәре дә башка агачларда яшь үсентеләр бергәннәр. Әгәр дә бу зиратны шулай итеп чистартырмаган очракта, бу зират гел чытырманлыкка әйләнер иде. Менә бу күркәм эшкә инде халыкның шулай күп күләмдә килүе, катнашулары бигрәк тә әйбәт гамәл дип саныйм. Киләчәктә дә шулай эшләргә кирәк, тәртиптә тотарга кирәк зиратларыбызны. Һәм анда инде гореф-гадәтләрен дә сакларга кирәк. Шуннан да бүген мөселманыбызга кайчан гына кем генә килеп керсә дә, һәр вакыт чисталык, пөхтәлек каршы ала. Ә мондый матурлык күңелләр бездә бары тик яхшылыкка һәм изге гамәлләргә рухландыра. Һәр вакыт шулай чиста һәм пөхтә булыйк. Әлбәттә, исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен белик. Фәридә Гайнетдинова, Вадим Миннебаев, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим муниципаль районы башкарма комитеты каршындагы спид, эчкечелек, тәмәке тарту һәм токсикоманияга каршы профилактика буенча ведомствора комиссиясының чираттагы утырышы узды. Утырышта сүз профилактика, халык арасында аңлату эшләрен алып бару хакында барды. Анда коллегабыз Фәридә Гайнетдинова да катнашты. Аның эшендә муниципаль район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов спид һәм йогышлы авыруларын кисәтү һәм аңа каршы көрәш буенча үзәкнең Әлмәт шәһәрендәге филиалының эпидемиология буенча бүлек мөдире Илдар Вилданов, профилактика буенча бүлек мөдире Алсу Газимова һәм комиссия членнары катнашты. Мизгел яшьләр үзәге директоры Алисия Менхаҗева яшьләр арасында спид һәм наркоманияга каршы көрәш буенча профилактик чаралар турындагы чыгышында башкарылган эшләр турында сөйләде. Районда ел сайын яшьләр өчен чаралар оештырыла. Анда республика эстрада артистлары, район эшчәннәре сәламәт яшәү рәвешен пропагандалый. Район үзәге паркларында һәм скверларында мизгел яшьләр үзәге белгечләре төтенсез яз, наркотикларга юк дип әйтик, спортка наркотикларга каршы көрәшәбез һәм башкалар акцияләрдә даими рәвештә үткәрелеп килә. Район үзәкләштерелгән китапханалар үзәге директоры Айсылу Мадьярова да әлеге куркыныч авыруларга каршы бердәм көч булып көрәшүнең көне җитүен билгеләп үтте. Бүген спидтан һәм ВИЧ инфекциясеннән тиешле дарулар эчеп, вакытында дәваланган кеше 15-20 ел иркен яши ала дип раслыйлар. Ә наркоманиядан бер генә үтемле чара да юк. Без бары тик бергәләшеп балаларыбызны саклый алабыз. Бүген залда утыручылар җитәкчеләр генә түгел, ата-аналар да. Зинһар өчен атнага бер тапкыр балам китапханәгә бардыңмы дип сорасагыз иде. Начар булган илткән китап юк. Аны уку, аң белемне арттыруның иң үтемле чарасы. Бары тик укырга теләп кенә кирәк. Спид һәм йогышлы авыруларын кисәтү һәм аңа каршы көрәш буенча үзәкнең Әлмәт шәһәрендәге филиалының эпидемиология буенча бүлек мөдире Илдар Вилданов Мөслимдә бу юнәлештә эшнең яхшы оештырылуын билгеләп үтте. Вы молодцы, у вас не самый благополучный район в плане выявления ВИЧ-инфекции, но у вас нет абсолютно людей, которые до 20 лет. Это все работа проводимая. Молодежный центр, объединенная библиотека, я думаю, школы, которые не присутствуют, работу проводят дети, сельские поселения тоже замечательно работу ведут.
Белгечләр фикеренчә, ВИЧ инфекциясы инде күптәннән наркоманнар шире булудан туктады. Ул җәмгыятьнең бөтен катлауларына үтеп керә диләр. Әйе, бүген әлеге шир минем гаиләмә кагылмас дип берәү дә ышаныч белдерә алмый. Иң мөһиме, сәламәт яшәү рәвеше алып барыйк. Үзебез һәм якыннарыбызның сәламәтлеген кайгыртыйк. Фарыз гамәлләр һәм игелекле эшләрне күбрәк башкарыйк. Фәрдә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Авылыбыз хәзинәсе диләр Тәскирә апаны. Мәгариф ветераны, 40 ел балаларга татар теле һәм әдәбияты фәннәрен укыткан райондашыбыз бүген дә җирлекнең хөрмәтле кешесе. Бер генә чарада, авылдагы бер генә бәйрәмдә Тәскирә Низамиевадан башка узмый. Аның кул эшләре авыл музеенда, мәктәптә кадерле яткәр буларак саклана. Урыннан коллегаларыбыз репортажы. Тәрәзәләре урамга елмаеп утырган мәхәббәт йортның тәрәзәләреннән үк чигүле мендәрләр өеп җыештырылган карават күзгә ташлана. Аларның япмаларын да Тәскирә апа үз куллары белән чиккән. Диварда хуҗабикә чиккән шомайлар, картиналар, и телефон астында җәелгән салфетка, намазлык, өстәл лампасы, аш бүлмәсендәге яктырткыч абажурына кадәр райондашыбыз кулы белән чигелгән. Утны кушу белән гарәпчә бисмилла сүзе килеп чыга. Кул эшләре белән балачактан шөгыльләнәм инде. Иң беренче үзе бәйнде җипләреннән бәйле носкилар бәйләдем. Аннан тәрәзә шелтәрләре бәйле башладык инде кызлар белән. Гомер буе шөгыльләнәм дисәң дә ярый инде. Балалар үстергәндә балаларга күлмәкләр, шалбарлар тегеп кигертә торган идем инде. Хәзер инде балалар үсте. Менә шундый шамайлар чигү белән шөгыльләнәм инде. Чәчәкләр чигү белән шөгыльләнәм. Авылыбыз хәзинәсе диләр Тәскирә апаны. Мәгариф ветераны, 40 ел балаларга татар теле һәм әдәбияты фәннәрен укыткан райондашыбыз бүген дә җирлекнең хөрмәтле кешесе. Бер генә чарада, авылдагы бер генә бәйрәмдә аннан башка узмый. Тәскирә апа инде безнең авылыбызның иң хөрмәтле кешесенең берсе. Ул безнең авыл өчен чынлап хәзинә булып тора, чөнки ул бар яктан да килгән. Менә гомер буе укытучы булып эшләү генә түгел, менә кул эшләренә дә оста. Ул лидерлык сыйфатлары да бар анда. Менә бөтен кешене туплап, бер уртак максатка ирешергә ярдәм итүче дә ул безне. Менә авылыбызны бер йодрыкка төнәп тотучы да ул безне. Тәскирә Низамиева кул эшләренә кечкенәдән хирыс була. 5нче сыйныфта укыганда ул инде әнисе белән ярыша-ярыша җип-җигәрләп ыек башлар бәйли. Сеңлесенә кофта, шәлләр бәйләп бирә. Өйләренең һәр почмагына чигүле япмалар элә. Аллага шөкер, Ходай безгә бәхетле картлык бирде. Янәшәмдә гомерлек ярым, 3 лашыныбыз, улларыбыз, оныкларыбыз бар дип сөенә тормыш иптәше Захит абый. Актив тормыш рәвеше алып барган, килгән-киткән кешене күчтәнәчсез җибәрергә өйрәнмәгән, үзе дә чараларга буш кул белән йөрергә яратмаган, аш-суга, кул эшләренә оста булган, үзе яшәгән җирлек, туган авылы турында туктаусыз мәгълүматлар туплап, даими эзләнүдә булган Тәскирә апа авылның хәзинәсе дә, аяклы тарихы да. Лилия Шәймиева, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Дүшәмбе көнне Мөслимгә Татарстан дәүләт фольклор музыкасы ансамбле килде. Аларның чыгышын безнең коллегаларыбыз да тамаша кылды. Артистлар көндез укучылар алдында чыгыш ясады. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Айдар Фәйзрахманов Мөслимгә югары бәя бирде. Биредә милләтне яратучы, туган телен сөючеләр яшәвен билгеләп үтте. Безнең максатыбыз, төп максатыбыз нәрсә? Менә инде бигрәк тә балалар алдындагы чыгышларыбыз. Ул менә шушы үсеп килүче үзебезнең яшь дәвер балаларына, аларга менә шушы милли әһәңнәребезгә, телебезгә бигрәк тә хәзерге менә тел турында бик күп сөйлибез, әмма бик аз эшлибез. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Фәйзрахманов концерт барышында укучыларны татар халык уен кораллары белән таныштырды. Аларда уйнау буенча мастер-класс күрсәтте. Сәләтләрен күрсәткән балаларга диск бүләк итте. Без бүген Татарстан фольклор ансамбленың концертында булдык. Безгә нык ошады. Алар үзләренең матур җырлары белән һәм биюләре белән безгә күрсәттеләр. Нык матур биеделәр. Рәхмәт аларга. Әлеге минутларда без дәүләт вә фольклор ансамблен карадык. Бу концерт миңа бик нык ошады. Бик матур җырлар, биюләр алып килгәннәр безгә.
Ансамбль кич концерт программасын өлкәннәргә тәкъдим итте. Ансамбль җитәкчесе мөслимләргә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Ансамбль составында мөслим егетләре булуы үзе үк зур дәрәҗә дип билгеләп үтте. Мин алар менә әниләренә дә, әтиләренә дә бүген рәхмәт әйтәсем килә, мөслим балаларына да әйтәсем килә. Менә шушында Рөстәм Гыйльфановлар кебек, Айдар Әхмәтҗановлар кебек сез балалар булып, үзебезнең халкыбызга хезмәт итә аласыз. Чөнки мөслим җирлеген якынлашканда мин уйлап киләм Зифа Басыйровалар, мен уйлап киләм Харрас Аюповлар, мен уйлап киләм Шәмсия Җиһангировалар. Мөслим җирлегенең бүгенге көндә үзешчән сәнгать өлкәсендә ирешкән уңышлары мин республика күләмендә иң югары дәрәҗәгә куям. 2 сағаттан артык дәвам иткән концертта халкыбызның моңлы да, дәртле дә җырлары, матур бөйләре белән үрелеп барды. Айдар Фәйзрахманов үзе дә моңлы җырларын, мәгънәле шигырьләрен бүләк итте. Мөслимләр әлеге тамашадан күңел күтәренкелеге, күңел тынычлыгы алып таралды. Фәридә Ганетдинова, Вадим Миңнебаев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Лилия Шәймиева, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. В 2019 год в России объявлен годом театра. Проект «Театральное Приволжье» реализуется при поддержке полномочного представителя президента России в ПФО Игоря Комарова. Видеоверсии спектаклей победителей регионального этапа представлены на сайте театральное-приволжье.рф. Проголосовать за лучшую театральную постановку можно в ноябре по бесплатному номеру 8 800 350 35 43. Яңа машина аласы килә. Акчасын гына ничек җыясы? Көтмә, көтәргә кирәкми. Бәлки ришвәт алыргадыр. Моның өчен бит төрмәгә ябачаклар. Тукта, хәтта уйларга да кирәкми. Ришвәтне бирүчене дә шулай ук җәзага тартачаклар. Дөрес юл бары бер генә. Намус белән эш итү юлын сайла. Официальный дистрибьютор по Республике Татарстан реализует газовые котлы марок «Селтик» и «Ринай» без переплат от 2400 рублей в месяц. Подробности по телефону 8 800 201 0707. Так случается, что два человека выбирают друг друга и свою судьбу. Свадебные кадры – это умение работать с людьми, правильно раскрывая эмоции и чувства перед камерой. Каждую минуту и каждый час своей жизни мы думаем о том, какой шаг сделать правильно. И я выбрал самозанятость. Сделай и ты свой выбор. Наша жизнь не стоит на месте, заставляя двигаться только вперед. Но цена одной ошибки может быть очень высока, если вовремя не сбавить обороты. Күптән йолдыз вәгъдә итте бу урамнар. Син бәхетле елма дип юаттылар. Бейем әле җеп-җимайга кулым сузып, тотар монда
Аннары юғалтырлар, қиялар буш, барда әфет, барда ялған. Таңда атмай башқа, қияш янған, қабат бейім, жым-жым айға қарап.